Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Мәктәп ТВ тапшыруы. Алып баручылары Закирова Диләрә һәм Мөбарәкҗанов Рәүф. Бер күрешү, бер гомер диләр. Озын тарихлы, күркәм традицияләргә бай Саба гимназиясына рәхим итегез. Гимназиябез нинди тормыш белән яши, нәрсәләр белән шөгыльләнә, шул турыда сөйләрбез. Гимназия Раиз. На флаге Российской Федерации Республики Татарстан мирно. За активное участие в школьных и районных мероприятиях и за примерное поведение право поднятия флага предоставляется учащимся 9 класса Каримуллину Рамилю и Гарипову Ранилю. Звучат гимны Российской Федерации и Республики Татарстан. Поднять флаги. Гимназисты, уважаемые педагоги, линейка объявляется официально открытой. Слово предоставляется члену комитета здоровья. Доброе утро, дорогие гимназисты! На прошлой неделе я проверила все кабинеты на чистоту. И самым чистым классом оказался 7-й В-класс. Пожалуйста, заберите ваш кубок. Бұл оқу атнасында да барыңызға да оңышлар тілеп, барыңызда тәртіплі болырлар, барыңызда тырыш болырлар деп тілеп қалам, ойлап қалам. Узған атналар біздің міне олимпиадалар, спорт ярыштары білен бек моторлы өтіп кетті. Олимпиадаларда физур оңышлар, жошы олимпиадаларда орын алған оқушыларны һәр барсын мен шын көңілден құттықтаймын. Яңа елда аларны һәр барсын құттықтап, біздің грамоталар һәм бүләкләр біздің тарапынан тапшырабыз. Олимпиадалар бұл атналарда давам итеп, барыбыздан ныклап әзерләнеп, тырышып катнашып, зур җиңүләр безгә алып кайтырсыз дип ышанып калам. Министерство образования и науки Республики Татарстан, Казанского федерального университета, Института филологии и межкультурной коммуникации. Молодежно-научный образовательный фестиваль, посвященный Дню русского языка. Харатланын Дүшәмбе иртәсе Рәсәй Федерациясы Татарстан дәүләт элемен күтәрү тантанасы һәм гимн тыңлау белән башланып китә. Разговор о важном илкүләм проекты безнең гимназиядә актив кулланыла. Бүгінгі күндә Саба гимназиясында 983 оқушы оқый, аларга 85 педагог білім һәм тәрбия бирә. Коллективыбыз тотрыклы, көчле, білімле, һәр бер педагог балаларыбыз ныклы білім, яхшы тәрбия алсыннар дип бар көчен куеп, тырышып эшлиләр. Мәктәптә уку гына түгел,
барлык яктан да сәләтләре үссен өчен барлык шартларда булдырылган һәм гимназиядә 20 кружок, 20 түгәрәк эшләп килә. Әлеге түгәрәкләр шахмат, хореография, автомоделирование, робототехника һәм барлык спорт төрләрендә кулланышлап алалар. Гимназиядә һәр көн диярлек тормыш кайный, күп төрле мероприятиялар, конкурслар уза, укучыларыбыз олимпиадаларда катнашалар һәм барлык олимпиадалардан да безгә җиңүләр һәм призлы урыннар алып кайталар. Уку елында шулай матур гына үткәреп, тырышып укып, белем алып, конкурсларда һәм олимпиадаларда зур уңышларга ирешеп, җитәкчеләребезнең, әти-әниләребезнең ышанычларын акларбыз, аларга зур шатлыклар китеребез дип без ышандырып калабыз. Безнең гимназиядә туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Анда агач хезмәт кораллары, мамонт сөяге, мәктәп тарихы материаллары тупланган. Гимназиябызның үткән юлы аның тарихы белән тарих укытучысы һәм музеебызның җитәкчесе Хаҗиева Нурия Гаязовна үзе таныштырыр. Школьный историко-краеведческий музей был открыт в мае 1985 года. Его открытие приурочили к 40-летию победы в Великой Отечественной войны. У истоков школьного музея стояли такие наши любимые учителя, как Равиль Абдулович, Райхана Фазиевна, Галина Захаровна, Фирая Юнусовна, Райса Бадрудиновна, Хайдар Фасхич, Сария Галихановна. Особый вклад в дело развития музея школьного внесла Райса Бадрудиновна. Благодаря ее кропотливому, усердному труду были собраны уникальные фото, письменные документы. И музей принял вот такой образ, какой он сейчас имеет. В музее есть очень интересные экспонаты. Здесь и кости мамонтов, и орудия труда, деревянные, которыми пользовались наши предки, и элементы одежды. Также есть макеты школ, сделанные руками родителей начальных классов. Макет первой школы в 1925 году, открытая школа. И макет школы, которая была открыта в 1931 году, она вошла в историю как шахтерская школа. В музее очень много материалов по истории школы. Хочу познакомить вас с удивительной экспозицией. Эта экспозиция в музее связана с именем Икрама Вайзуллина, партизана Смоленщины, и она была создана тоже благодаря труду Райсы Бадрудиновны. Когда Райса Бадрудиновна узнала об этом человеке, он уроженец деревни Туктар Сабинского района, она начала переписку с его боевыми друзьями. Об этом человеке написано в книге Новикова «Операция «Дети». Эта операция была организована для того, чтобы вывести детей с территорий, занятых фашистами, на территорию в тыл советской армии. И в этой операции принял участие Икрам Вайзуллин. Это человек удивительный. Какой бы партизанской операции он ни участвовал, он делал все возможное для того, чтобы малыми потерями выполнить задачу. Смекалка, смелость удивляет в этом человеке. Об этом человеке нужно писать книгу. В музее мы работаем с учащимися. Мне очень помогает уже 3-й год подряд ученицы 9 Б класса. Аскарова Азалия, Багавиева Диана, Ахунова Эвелина, Ахатова Олье, Катаулина Адиля, Фазудинова Адиля и другие. Благодаря помощи этих девушек мы очень много материалов систематизировали. Продолжаем делать разные экспозиции. Укучыларыбыз бик күп олимпиадаларда, конференцияларда актив катнаша. Алар турында тулырак мәгълүмат белер өчен сүзне уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары Сунгатуллина Фәридә Ханифовнага бирү урынлы булыр. Дәресләрдә алган ныклы белемнәрен гимназия укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, конкурсларда, фәнни-гамәли конференцияларда катнашып, югары нәтиҗәләргә ирешеп исбатлыйлар. Даими үтеп килүче Бөтен Россия һәм республика күләм үтүче олимпиадаларда безнең укучыларыбыз актив катнашалар. Узган уку елына карасак, нәтиҗәләребез куанычлы. 60 укучыбыз призлы урынга лаек булдылар. Республика күләм һәм Бөтен Россия күләм үткәрелүче йомгаклау һәм региональ этапларында 18 җиңүче һәм призерыбыз булды.
2022 елның апрель айында гимназия укучыбыз Хөснетдинова Диләрә Ставрополь шәһәрендә үткән Бөтен Россия Олимпиадасының йомгаклау этабында катнашып, география фәненнән республика данын яклап чыкты һәм нәтиҗәле чыгыш ясады. Бүгенге көндә олимпиадаларның муниципаль этабы бара. Укучыларыбыз матур күрсәткечләр белән куандыралар. Узган елгы күрсәткечләр белән чагыштырсак, безнең нәтиҗәләребез күпкә югары. Сәләтле балалар белән эшләү әле ул олимпиадаларга гына катнашу дигән сүз түгел. Балаларыбыз, укучыларыбыз, укытучылар белән берлектә фәнни-гамәли конференцияларга катнашып киләләр. Һәм матур гына күрсәткечләр белән безне куандыралар. Лев Толстой, Лобачевский, Нәби Дәүли исемендәге конференцияларга безнең укучыларыбыз актив катнашалар. Гимназия базасында үтүче Абрар Каримуллин исемендәге фәнни-гамәли конференциясендә укучыларыбыз Гайсина Азилә, Хабибуллина Динә фәнни эшләре белән катнашып, җиңүчеләр булдылар. Ноябрь айында рус теле көненә багышлап Казан Федераль университеты фәнни фестиваль үткәрде. Укучыбыз Закирова Заринә шушы фестивальдә уңышлы чыгыш ясап, 2нче урын яулады. Мондый күркәм мисалларны байтак китерергә мөмкин булыр иде. Гимназиябызда бу уку елында яңа педагогик класс ачылды. Балаларыбызның сәләтләрен үстерүдә бу яңалык өстәмә бер этәргеч булыр дип ышанып калабыз. Укытучы, нинди тирән мәгънә ята бу сүзләрдә? Үзенең көчен кызганмыйча, үз баласыдай саклап торучы, яклап йөртүче укытучы, авыр чакларда беренче ярдәмгә килүче, каршылыкларны җиңүче син. Укытучы, әлеге бөек һөнәргә иң-иңнәре, киң холыклы, шул ук вакытта каршылыкларга югалып калмый торган, тирән белемле, иң мөһиме бала җанлы, нечкә күңелле кешеләр лаектыр. Нәкъ шушындый сыйфатларга лаек укытучылар эшли безнең гимназиябызда.
Безнең укытучыларыбыз барысы да талантлы. Алар җырлыйлар, бийләр, түгәрәкләрдә алып барырга өлгерәләр. Саба гимназиясе базасында өстәмә белем кружоклар эшләп килә. Аның берсе инде безнең бию түгәрәге. Бию түгәрәге безнең исеме Сәйлән. Безнең балалар түгәрәккә бик теләп, һәм шатланып йөриләр. Мәктәп тормышында бик нык катнашабыз, төрле конкурсларда катнашабыз. Җиңүләребез дә бар. Рәхәтләнеп, күңелле итеп яшибез. Гимназияда укучыларга хәрби патриот тәрбия бирү уку елы башында төзелгән программа буенча алып барыла. Уку елы дәверендә укучылар район буенча, шулай ук гимназияда үткәрелгән барлык төр мероприятияләрдә актив катнашып киләләр. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча гына укучыларга тулысынча теоретик яктан һәм практик яктан белемнәрне биреп бетерү мөмкин түгел. Бу очракта безгә ярдәмгә килә класстан тыш оештырыла торган кружоклар һәм шул ук вакытта хәрби патриотик клуб Патриот. Безнең гимназиядагы иң актив укучылар шушы ике кружокка, хәрби патриотик клуб Патриот һәм шул ук вакытта юнармия кружогына чын күңелдән үзләре теләп катнашалар. Безнең шул ук вакытта профориентация эшенә дә без бик зур игътибар итәбез. Ел саен безнең берничә укучыбыз хәрби юнәлештәге югары хәрби училищеларга укырга керәләр. Конкурсларда, район буенча үткәрелә торган конкурсларда һәм шул вакытта ярышларда актив катнашып киләбез һәм безнең бу юнәлештә инде эшләребез уңышлы, укучылар призлар алалар һәм ярышларда, конкурсларда җиңү яулыйлар. К разборке и сборке автомата Калашникова приступить! Снаряжитель магазина патронами приступить!
Внимание, газ! Робототехника кружогы инде безнең гимназияда 2014 елдан бирле уңышлы ашлап килә. Безнең инде экспериментальный төрле үткәреп карадык бу кружокны, тренировкада үткәреп карадык, кружок булып бара. Һәм инде менә быелдан без инде яңа агым искусственный интеллект дигән программа буенча укытабыз. Инде программаны авырлаштырабыз. Инде җиңелдән башласак, инде һаманда яңарак роботлар белән, яңарак зуррак программалар белән эшли башладык. Инде төп максат безнең бу робот техникада инде нәрсәдер конструкторлаштыру, фикерләү һәм инде роботка роботны өйрәтү. Кеше шикелле, менә робот үзе фикерләргә өйрәнергә тиеш. Ниндидер данлар алып, шул данларны анализлап, робот үзе нидер эшләргә тиеш. Төп максат шул. Пускай ул бары тик төс айырсын, анда перекресткаларны санасын, математический расчетлар эшләсен. Инде ул балалар өчен зур уңыш, һәм аларны бик кызыксындыра. Инде робототехника ул безнең бары тик ниндидер дәрес шикелле кружоклар бармый. Безнең монда төрле ярышлар үтә. Без катнашабыз төрле всероссийский ярышларда, международный ярышларда, уңышларыбыз бик күп, Аллага шөкер. Балаларыбыз безнең бик акыллы, белемле, чөнки робототехникага йөрер алдыннан инде аның математика белеме дә бик яхшы булу кирәк, инглиз теле төп максат. Инде уже кичкәннән йөриләр, инде кичкәнә булса да уже физика фәннәрен уже аңлаша башлыйлар бездә. Ярышка килгәндә без менә быелны 2022 елда катнаштык. Всероссийский олимпиада ул безнең Иннополис шәһәрендә үтте. Безнең балалар анда беренче урын алдылар. Менә хәзер бүгенге көндә безнең тренировка бара, безнең районыбызның үзебездә иҗат үзәгендә 16 декабрьдә узачак робототехника ярышлары, безнең анда күрше районнар киләчәк, бүгенге көндә бик катнашуга әзерлек бара.
Гимназиябызда шахмат түгәрәге 8 елдан бирле эшләп килә. Балалар түгәрәккә бик яратып, бик теләп йөриләр. Нәтиҗәләребез һәм призлы урыннарыбыз да бик күп. Укучыларның комплекслы профилактик чараларын алып баручы, балаларга билим, тәрбия һәм шәхес үсешен социаль һәм психология яктан формалаштыручы гимназияның социаль педагогы Шагабиева Гөлнара Раифовна һәм педагог-психологыбыз Әхмәҗанова Варвара Владимировна эшчәнлекләре белән үзләре таныштырыр. Работа педагога-психолога в школе разнообразна. У нас имеется годовой план, созданный по рекомендациям Федерального государственного образовательного стандарта, график которого мы четко соблюдаем. И основной приоритетной задачей в данном графике является работа с одаренными детьми, работа с целью их развития, с целью развития высших психических функций наших талантливых деток. Бүгінгі көндә Россиядә бара торган социаль үзгәрешләр яшь буынга укыту һәм тәрбия бирүдә яңа максатларның, бурычларның эчтәлеген һәм формасын бөтенләй яңача билгели. Укучылар социаль психологик яктан формалашкан, сәламәт, позитив, максатчан шәхес итеп тәрбияләү мәсьәләсе төп урыннарның берсе. Мәктәп баланы социальләштерү, ягъни бүгенге тормышка яраклашкан, алгы карашлы итүне максат итеп куя. Укучылар үзләренә киләчәктә профессия гына сайлау түгел, шул профессиягә психологик яктан әзерлекле дә булырга тиешләр. Балаларның теләген, халәтен күрү безнең төп эшебез. Дөрес, гимназиядә төрле гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар бар. Педагогик психологик хезмәтнең шишкәндә төрле мәсьәләләрне караганда, укучыларны толерантлык, аңлы карашлык тәрбияләү алсак, безнең социаль психологик хезмәтебез уңышка ирешкән дип санарга була. Без илебездәге җитәкче органнар, Татарстан Дәүләт Советы, Россиянең Дәүләт Думасы турында барыбыз да беләбез. Кайберләребез зур кызыксыну белән аларның сессияларын карап, нинди законнар кабул ителүләрен күзәтеп тә бара әле. Ә менә балалар, яшүсмерләр дөньясында шундый җитәкче органнар була аламы? Була ала, әлбәттә. Шөкер, гимназиябызда актив, кыю фикерле, креатив укучылар гына тупланган. Ә менә иң-иңнәре мәктәп балалар думасында хезмәт куя. Ничек дисезме? Бу хакта гимназиябызның мәктәп балалар думасы спикеры Хафизова Самира сөйләр. Мин гимназиябызда мәктәп балалар думасы спикеры булам. Дума үзенең эшен 6 комитетка бүлә: уку, спорт, мәгълүмат, мәдәният, сәламәтлек саклау һәм хезмәт комитетлары. Шын мәгънәсендә лаеклы укуда да, җәмәгать эшләрендә дә иң актив булган укучылар гына хезмәт куя бу эштә. Мин Шәйхмәт Визилия, мәгариф комитет җитәкчесе. Укуда иптәшләремә ярдәм итү, өлгермәгән укучылар белән эшне оештыру һәм дәрескә түгәрәккә йөрешләре өчен җавап бирәм. Мин Новикова Ирина, мәдәният комитеты җитәкчесе. Без тәнәфестә күңелле уеннар, дәрестән соң спорт бәйрәмнәре һәм әлбәттә күңелле эстафеталар үткәрәбез. Ә менә бүген чыршыны бизибез. Ребята нашей команды умные, креативные, трудолюбивые, дружные, смышленые и самые лучшие! I got places to go. People to see time is
белән безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән Саба гимназиясе укучылары иде. Барчагызга саулык, сәламәтлек теләп, без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.